Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр, башкалабыз Казанда бүген 10-нчы Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы башланды. Безгә бик күп төбәкләрдән 1000-нән артык кунак килә. Һәм менә шушы форум башланган сәгатьләрдә без бу минутларда Новосибирск шәһәреннән килгән тарихи Ихлас мәчетенең имам-мөхтәсибе Рафаэль хәзрәт Сөләйманов белән әңгәмә корабыз. Исәнмесез, хәзрәт, исән-сау килеп җиттегезме? Әлхәмдулиллаһ, әлхәмдулиллаһ. Әйтегез әле, менә бу форум, бу очрашу сезнең карашка нинди әһәмияткә ия? Бүгенге карамыйча юлларга бүгенге көн безгә бик сөенеч. Без Казанга кайтабыз, Игә кайтабыз. Ходи туганбыз без Сибирдә, әтәләребез, әнәребез туганбыз Сибирдә, но Казанга кайтканда безнең йөрәкләребез ачыла, елап-елап кайтабыз. Бүгенге көннәрдә бик зур рәхмәт әйтергә кирәк Татарстанга. Бик зур рәхмәт, прям бик зур рәхмәт. Шундый эшләрне үзгәреп эшлиләр, безне чакыралар, бик күп кешеләрне йыйып кемдер күрсәтә үз эшләрен, кемдер тыңлый, кемдер үзенә игә кайта ул эшләрне. Шулай без обмен опытым булып, яхшы эшләр алып моннан кайтабыз. Но не только аны, без кайтабыз Казанның татарының духын алып кайтабыз. Духын алып кайтабыз үзебезгә игә, аның белән бер ел торабыз. Әйтегез әле, менә сезнең шәһәрегездә анда бик тарихи мәчетләрнең берсе Ихлас мәчете бит. Менә шушы Ихлас мәчетендә бүген эш ничек алып барыла? Туган телебезне саклап калуга карата нинди эшләр башкарасыз? Һәм гомумән татарлар милләттәшләребез киләме? Яшьләр бармы? Шулар хакында кыскача. Әлхәмдулиллаһ, эшлибез, Худайга шөкер. Намазлар 5 вакыт укыйбыз, җомга намазлар үткәрәбез. 800 кеше безгә мәчеткә тула, исем кушабыз, никахлар укытабыз, җеназалар укытып, кешеләрне озатабыз икенче дөньяга. Әлхәмдулиллаһ, балалар белән эшлибез. Хәзер вот мин киттем, бездә инде эшли балаларның лагерьлары, өйрәтәбез, дингә, татар теленә өйрәтәбез. Әлхәмдулиллаһ, эшлибез, Худайга шөкер. Рафаэль хәзрәт, Казан халкына, Татарстан халкына һәм гомумән милләттәшләребезгә нинди теләкләрегез бар? Минем теләгем шундый, чын күңел белән Ходай Тәгаләгә ышансаң, Ходай Тәгаләгә гыйбадәт кылсаң, сиңа һәммәсе булыр. Шуларга мин постоянно кешеләремә дә әйтәм, мәчеттә гыйбадәт кылыгыз Ходай Тәгаләгә. Сезгә Ходай Тәгалә барыгызны бирер, нәрсә сезгә кирәген бирер, күрсәтер. Әлхәмдулиллаһ, шулай булыр. Амин. Форумда катнашуыгыз өчен без сезгә бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Хәерле сөйләшүләр, хәерле очрашулар булсын. Исән-сау кайтып җитәргә дә язсын һәм алга таба да милләтебезгә хезмәт итәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Рәхмәт.